Сәлем дуслар, сіз Узган атаның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы, бу атнаның төп яңалыгы белән вообще туры килә, тәңгәл килә, прям түтилкеп. Иссе җәмәгать. Татарстан Россиянең иң күп эчүче регионнары унлыгында. Росалкоголь регулирование оешмасы белдерә моны. Без моңа бик ышанып бетмибез. Мөгаен татарстанлылар алкогольне кабат сату өчен аладыр. Мэрия һәм электросамокатларны арендага бирүчеләр яңа кагыйдәләр чыгарган. Арендага алынган самокатларда йөрергә ярамый торган урыннар арткан. Рөхсәт ителгән урыннарның күбесендә тизлекне арттырмау таләп ителә. Шулай ук 16 яшькә кадәрге балалар өчен дә чикләүләр бар. Пассажирларны кабат трамвайларга кайтару өчен ни генә эшләмиләр мэриядә. Казан стационарларында ОРВИ белән авыручы һәм ковид йоктыруларына шик булган пациентлар өчен өстәмә койка урыннар булдырганнар. Вакцина кадатыгыз дуслар. Россия туристлары үзебезнең курортларга алынган юлламаларын Төркиягә баруга алыштыра башлаганнар. Кебаб Чурчхеллоны җиңә димәк. Дмитрий Песков кайбер регионнарда прививка ясатмаучыларга кертелгән чикләүләргә карата үз фикерен белдерде. Путин сәркәтибе фикеренчә, дискриминация котылгысыз. Мин монда килгәндә миңа хәтта тәмәкене дә прививкасыз сатмадылар. Кара ничек шәп. Булай булса, мин гомумән сәламәт тормышка күчермен. Мин генә түгелдер. Күбесе парадокс. Татарстанлылар социаль шелтерләрдә автомобиль дискларындагы колпачокларны урлаулар турында зарлана башлаган. Колпачокларны яшүсмерләр TikToktагы яңа трендка яраклашмакчы булып урлый. Подъездларда сарагын ачсалар. Казанда мәктәп укучылары өчен түләүле стажировка узарга ярдәм итүче «Заработай сам» сервисы эшли башлады. Аның ярдәмендә яшүсмерләр уй фикерләрен тормышка ашырып, акча да эшли алачак. Автомобиль колпачокларын кая җибәрүләрен аңладыгызмы инде? ФСБ кораблары һәм Кара диңгез флоты авиациясе Россия шикләрен үтеп кергән Бөек Британия хәрби диңгез көчләренең эсминисен туктатты. Сугышны булдырмыйлар, әмма бу хәлне атна буе сөйлиләр. Федерация Советы көч структураларына югалган кешеләрне эзләү өчен мобиль телефоннарның геолокация мәгълүматын куллануга рөхсәтен бирде. Лабзый артыннан ныграк күзәтә. Россия президенты Владимир Путин башка илләрнең Россия туристларын коронавирустан дәваларга тиеш түгеллеген белдерде. Чит илләргә чыгу гражданнарның шәхси теләге һәм җаваплылыгы. Моңа берәр кеше борчылды микән? Россиянең чит илләрдән кире алып кайтучы рейслары барлар. Айгел дуэтының You Are Burn җырына төшерелгән клипы Каннские львы халыкара фестивалендә көмешкә лаек булды. Ә менә Фирдус Тямаев әлегә берни дә җиңмәде. Казан ишегалларында да хәзер ковидтан прививка ясатып була торган пунктлар ачылачак. Булай барса тиздән тушта Милаза җырларын сузып юнганда да прививка ясатып булачак. Казанның Рихард Зорге урамындагы күп фатирлы йортта ир кеше приставлар килүен күрүгә фатирында бикләнеп граната шартлату белән янаган. Фатирны штурм белән алалар, ир-атны тоткарлыйлар, гранат әлбәттә табылмый. Әлеге гауга ир-атка фатирында санитар чистарту үткәрү таләбе куелганнан соң чыга. Тараканнар арасында яшәргә теләгән ир кеше төрмәдә торачак хәзер. Аермасында туяр микән ул? Лаешта пляжда ял итүчеләр янына вертолет төшеп утыра. Пилот кабинадан чыгып пляжда кем беләндер күрешә дә кире очып китә. Татарстанда гадәти хәл инде бу. Без хәтта аптырамадык та. Сәлам, Мөсәввәр апага сәлам, син Мөнир апага сәлам әйтләнеп акас. Анда сөттә калдырган идем. Узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде дуслар. Сау булыгыз. Тукта. Туктаулар булмый бүген. Сау булыгыз.